Хәерле кич исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, эфирда Саба дулкыннары телевидениесе. Сезне зәңгәр экраннар кошына җомга көн чыгарылышын карарга дәшәбез. Атна информацион программасында хәбәрләр белән сезне мин Альмира Мәүлетова таныштырырмын. Авыллар, районнар, кешеләр кебек, аларның һәр кайсының үзләренең язмышы, үзләренең тарихы, үзләренә генә хас сыйфатлары бар. Саба районы 1930 елда оешкан. Ул Татарстан Республикасының төньяк өлешендә урнашкан. Гомуми мәйданы 1098 квадрат метр. 32450 халкы бар. Шуның 93% татарлар, 6% урыслар, 1% башка милләт вәкилләре. Районның административ үзәге шәһәр тибындагы Байлар Сабасы бистәсе Казаннан 98 км, Шәмәрдән тимер юл вокзалыннан 22, Вятка аланы пристаненнан 60 км ераклыкта урнашкан. Районда 20 җирле үзидарә советы бар. Районыбыз быел үзенең 87 еллык тарихы белән мактана ала. Байлар Сабасында яшәүче Халима Павалиева да районыбыз белән 1 елда туган. Ул да 20 август көнне 87 яшен тутыра. Район яшьтәше булган Халима апа турында сезгә дә сөйләп үтәргә булдык. Халима апа бай тарихы булган Байлар Сабасында 1972 елдан бирле яши. Үзәктәге Муса Җәлил урамында үзе генә гомер кичерсә дә, ул күңелен төшерми, чөнки туганнары һәрдаим аның хәлен белеп тора. Үзе генә тора дип әйтсәк, бик дөрес булмас. Ул инде берничә ел рәттән кызлар белән яшәү урынын бүлешә. Бүгенге көндә дә аның янында Динә исемле кыз яши. Без килгәндә ул эштә иде. Район яшьтәше Халима апа безгә сөйләнгә тизеп, нинди тормыш юлы үткәнлеге турында сөйләде. Үзенең балалары булмаса да, 19 ел бергә торган иренең балалары аны ярдәменнән ташламый. Авылда тутам инде, мин 4нче бала булып туганмын инде. Миннән соң 3 энем бар. Әни бик тырыш булды инде, безнең әни сугыш вакытында беребезне тәген ачылан иттермәде инде ул. Аллага шөкер, 2 балалы кешеләр күбенеп үлделәр. Безнең әни шундый тырыш булды, сыер асрап безгә укырга барган вакытта бер стакан сөт бирәдер ибезне. Шу алып калгандыр инде. Шундый дамана булды инде без үскән вакытта. Бик авыр булды инде, бик тормыш бик авыр булды. Ягарга утым булмады. Солам ягадыр ягым мичкә. Мичкә бәрәңгене кеше сайын сонап саладыр яг. Ничә бәрәңге тие, кеше сайын сонап саладыр яг бәрәңгене. Шулай нитеп яшәдек. Әни бик тырышып булып, аннары үсеп җиттек, үсеп җиткәчтен укыдык. Укудан 7нчене бетергәннән соң аннары урман кистек инде. Шул кайтып кермәдек инде, урман кисеп, Шипшиңгәрдә дә кистем, Мәшлектә дә кистек, Килдебәктә дә кистек. Октябрь бәйрәменә бетерик дип кисәбез урманны име. Октябрьдән бирәсәләрдер инде даимы. Стаканлап, ярмаз җыеп, авылга пешерә торган як. Кызлар белән җыелып. Аннан кайтканнан соң тагы декабрьнең 12сендә Маласовка чыгарып җибәрделәр. Урман кисәргә 4 ай урман кистек. Анда шуны апрельдә кайтырга дип эзишне биргәннәр безгә. Кордонга чыккачтан бирмәделәр, сол агылмыйча июнь аенда гына кайтасы да диләр. Аңа карамадык инде без сурыгыбыз тулгачтан, кулыбызда эзишне булгач кайтып киттек инде бүтән акча шунда калды инде безгә акча бир кешегә булмады 4 ай буена. Оннан кайтканнан соң соңдан инде фирмада эшләдем инде. Узак еллар ул фирмада эшләгән вакытлардагы ондагы нилек инде авырлык шул хәтта авыр булды инде без фирмада эшләгән вакытта. Оякта чабата ягарга су җылынмый, төнне белән су җылынганнан соң без беден сапа белән иртә төшәдерек. Сыйырга су эчертәбез, аннары башак бирәбез инде. Кызлар ниткәнчә инде. Аннары көн нитмәсәң, су булмаса көне буе йөрисең инде. Аннары инде соңдан аннары ниткәннән соң аннары тормышка чыктым. Тормышка чыкканнан соң тагы монда ул иптәшләрем үлде. Иптәшем әткәй дә үлде. Аннары монда Сабага килдем инде, Сабада тордым. Бик авырлыгы күрдем инде мин. Бик авырлыклар күрдем. Соңга больниста эшләдем, санитарка булып эшләдем. Шуны пенсия чыктым. Монда Сабага килгәннән соң.
Без әлбәттә Хәлимә ападан районыбыз турында да сорашмый кала алмадык. Элек бик начар иде инде. Хәзер ничек ныгыды Саба? Баеды ди ул сөенеп. Ношаринен ул вакытта район бик начар инде. Мин фирмада эшләгән вакытта ике тапкыр монда Сабага район депутаты дип сайладылар. Онда килдеген, онда Мингазов безне шул йөртүндә Мингазов дигән шул гостиницага берип, шунда безне шул йөртүндә. Ул вакытта бик авыр тормыш иде, ул бик авыр әле ул вакытта. Onlar rayonda bizning avul sovetində iki tapır deputat etib sayladılar. Medallar neler berdiler indi. İşləyəndə ibət işlədim indi Allah'a şükür, Allah'a şükür. Xuday təala selametliklər berdi. Allah'a şükür indi məncə darlamayım Allah'a şükür. Bunda ütkən şeklində şeirlər Allah'a şükür. Ул вакытта менә Пикернинең теге ягында басу инде. Пикерни менә. Шуннан соң хәзер шәһәр шикелле булды бит инде район шундай. Шул хәтле үзгәрде, шундай үзгәрде инде хәзер Аллаһка шөкер, Аллаһка шөкер. Ул вакытта бик хәйрче барыбер район булган карамый инде, барыбер ары түгел инде. Хәзер бик үзгәрде бит инде Аллаһка шөкер, Аллаһка шөкер инде. Худай тәгалә инде Türlülerge Xuday Teala selametlek berip, kömül akıllar versin, şefkatler nasip etsin bizge Xudayım ya Rabbi. 87 yaşında buluna qoramasdan Хәлимә апа сәламәтлегенә зарланмый. Ашарга да пешерәгә җит дугалар да укый, телевизорда карый. Шул арада чыгып бакчада да эшләп керәм, чиби тавыклар да үстерәм. Хәлимә апаның алга таба да сәламәтлеге нык булсын, район белән бергә атлавын дәвам итсен иде дигән теләкләрдә калабыз. 10 август Саба районы ешуга 87 ел туган көн. Бүтән союз үзәк башкарма комитеты шул елның 10 августындагы карары нигезендә Саба районы төзелә. Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Нургали улы Миңнеханов райондашларны истәлекле һәм зур бәйрәм белән тәбрикли. Хөрмәтле телевизор караучылар, авыз башында ел сайын без үзебезнең районыбызның оешканына моны билгеләп узабыз. Дәүләт барлыкка килгәч тә безнең постановление барлыкка килә. Россия Федерациясе буенча һәм инде ул 10 августта безнең районыбыз булганына игълан ителгән иде. Һәм инде без моны зурлап уздырырга тырышабыз. Беренчедән ул безнең халыкның тырышлыгын, зур эшләрен аларның турында сөйләп һәм аларны күрсәтеп, инде безнең радио телевидениега бик зур рәхмәт. Аларны көн сайын алар барлап күрсәтеп баралар. Инде бу август айында безнең әле республика көне бар. Шул республика көне белән бергә без үзебезнең Саба районының зурлап бәйрәм итеп уздырабыз. 87 ел эчендә бик күп үзгәрешләр. Инде аны сез бөтенесен дә беләсез. Шурына хәтле нинди тормышта халкыбыз булган, ничек тырышлыгы булган. Сугыш вакытында ярты ир-атларыбыз кубып, ул үзләренең ватанны саклауда зур өлешләрен кертәләр. Инде бу тылда үзебезнең ханымнар, калган кешеләр тылда үз вазифаларын унлата күбәйтеп эшләп һәм җиңеп чыгалар. Аларга дан һәм хөрмәт. Инде сугыштан соң бүтән тырышлыклары белән зур эшләр эшлиләр. Инде безнең районга бәйле булмаса да, ул промышленностьны алсак та, ул космонавтиканы алсак та, кыска арада бүтән җимерекне төзәтеп, шул ук вакытта зур эшләр эшләнә. Еллар төрлесе булды. Безнең инанып зур партияга карап эшләгән вакытларда ул узак бармады. Безнең ахыргы елларда менә инде 2000 еллардан алсак зур үзгәрешләребез бүтән республика, Россия буенча, особенно республика буенча ул безнең үзгәрешләребезне көндә күрәсез. Без аны көн сайын тормышта элекене бер вакытнан маса кирәк. Безнең өлкәннәребез нинди генә авырлыкта булса да зур хезмәтләр аркасында безнең
rayonumuzda şu xatlı köp zor işler işlengen. Biz аны bir vaqtna unutmasqa tiyiş. Biz ul vaqtdagi Şırdagi kişilerin tırışlıkların hürmet hem bir vaqtna unutmışa onlarning tırışlıklarını unutmışa her vaqtni aytib hem ko'rsatib baraga kerak. Kelешек o bizning o'zimizdan tura. Biz kelешек bugun nechik tarbiyalaymiz? Şol çırda, şunday turmuşda yaşaşakbız. Devletimiz bik köp өлеш kiritә. Bizning bugungi kunda kundalik turmushning yaxshituvi bo'yicha biz siz bilan birga kelешегimiz turunda o'ylab, ham endi xiyollanib, motor etib yasharga bo'lsin. Ertagi turmush bizning qo'lda tura. Biz birdan o'ylab, birga tirishsak, şol motor turmushda kelешекдә дә 87 yıl gına түгел 100 yıllıklarında, 200 yıllıklarında motor etip, karşı alıp, özümüzün işlegen işlerimizni kuvanıp, özümüzün kelешек buğunlarını terbiyelep, motor turmuşta bulur dep şanıp kalam. Bütün özge de kırıştay selametlik, isenlik, sağlık, en mühimi ol öyle baxtı, köp balalar bulsun, o bizim kelешек. Şu vaqtda endi işlerimizde de zor oңushlar bulganını igiligen görüp, hem bunun üstünde kurashib, igilikli turmuş bula kursun, dünya tanış bula kursun endi. Kelешекте bizim Sabar rayonunda şunday motor turmuşda yaşaw, özümüzün birdemlik, birge işlevlerimiz dünyanın yemin görüp, hem anı dürüst etip kullanıp, motor etip yaşarga yatsın. Sizni zor ulu bayram bilan. Bu atnada tüzüşçüler, proyektçiler, arxitektorlar, tüzülüş industriyası sanatı hizmetkarları hünari bayramların belgilep öte. Şulayaq fizkulturuşlar günü de nek mine şuşa künge turı kile. Fizkulturuşlar günü Sovet şırına miras bulup kalgan bayramlarının birisi. Sportçılar, trenerlar, fizkultur uqtuşları, gümümen selamet yaşaw rəvişin yaratuşlar anı öz bayramları itip sanaylar. Sabar ayınında da fizkulturuşlar günün öz bayramları itip sanavşılar gil orta bara. Sport kırılmalarının sanı da kübeyyen. Mesela bu yıl Kildibek Kibeşi Şınar Avul jirliklerinde sport meydançıkları işli başlayıp. Şınar Avul jirliginde elegigi sport jaylanmaları da saklana özü. Hokkey meydançığında yıl sayın qorap, tüklendirip duralar hem faydalanalar. Şular bilen eretten ük zamanşa sport meydançığında bu yıl jay safqa basqan. İşini başqarışı PMK Meliorasiya uyuşması. Әле меніңше біздің мұндай спорт площадкасы тышта жоқ ие. Мына мында біздің баскетбол, волейбол ойнаялар яшьләр. Бу біздің өчен бик яхшы булды. Меніңше әле біздің яшьләр, кызлар, җегетләр шул мәктәптә, клубта шөгыльләнделәр инде. Аңа карап безнең аларда туктап калмады бүгенге көндә. Мәктәп үзе аерым эшли, тоже клубта яшьләр клубка чыкканнан соң ягында да занимация итәләр. Үзенең кыш көннәре үзләренең сәгатьләре бар, шөгыльләнә торган. Аның белән Набилин Илфат абый шөгыльләнә безнең көндәлек. Йортта да бар әле ул безнең. Анда да аерым шөгыльләнәләр. Бу тышта булу безнең өчен бик әйбәт булды инде. Шыңар жерлигинде спорт сөйүшү халык яши. Бир нинди мөмкинлекләр булмаганда да республикага танылган көрәшчеләр чыккан. Безнең Шыңар ягында инде халык электән көрәш белән шөгыльләнгән. Шулай ук менә безнең баскетбол буенча дагы мәктәбебез әйдәп баручы мәктәпләрдән санала. Менә безнең специаль Илис Вакытдинович баскетбол түгәрәген алып бара инде. Безнең мәктәбебездә менә алар районда һәр елны диярлек призлы урыннар алып баралар. Менә хәзер безнең мөмкинчелекләр тагындаган ачылып китәле дип уйлыйбыз инде шундый спорт мәйданчыгы ачылганнан соң. Инде балаларга шөгыльләнергә күбрәк менә мөмкинчелекләр ачылды. Моны укучылар бик көтеп алдылар инде. Бу инде безнең баскетбол һәм волейбол уеннары уйнау өчен төзелгән спорт площадка. Мейданчык төзелеп бетү белән үк монда күнегү тренировкалар башланып та киткән. Шыңар орта мәктәбенең физик тәрбия фәне укытучысы Илдус Мөхәммәтгалиев саф һавада шөгыльләнү бөтенләй икенче ди. Спорт мәйданчыгында волейбол, баскетбол уеннары уйнау бик тә кулай. Янәшәдә үк тренажерлар да урнаштырылган. Без спортны бик яратабыз. Безгә Шыңар мәктәбендә җитәрлек әйбәт исемдә була. Менә шундый стадион ясадылар. Без күбрәк инде баскетбол яратабыз. Мәктәп укучылары авыл яшьләре өчен генә түгел, өлкәннәр өчен дә спорт мәйданчыгы ачык. Сәламәт яшәү рәвешен алып баручылар әлбәттә монда киләчәкләр. Халыкның яшәеше өчен спорт та, мәдәният та бердәй кирәк.
Республикада авыл клублары программасы эшли башлагач та яңа клублар, мәдәният йортлары салынды. Бу көннәрдә Түбән Симит авылында да 50 кешегә исәпләнгән клуб төзелеше бара. Артур Таипов оешмасы аны инде түбә астына киткән, эшке эшләре әле шактый. Шулай да кайда нәрсә буласын шамаларга мөмкин. Югары Симит авыл җирлегенә кергән 2 авылда инде безнең республикада кабул ителгән программаларның бөтенсенә дә катнаша дип әйтергә була. Узган ел гына безнең чиста су программасы буенча шушы авылда турбалар алышынып һәм артезиан кыйсы казылды. Менә күргәнегезчә бу якта инде безнең ФАП тора. Ул да инде 2014 елда шул программалар нигезендә сафка басты. Шулай 2015 елда Югары Симит авылында безнең күп функцияле үзәк барлыкка килде. Һәм ул да шул республика программаларының авыл клублары программасы буенча төзелде. Һәм менә быел инде безнең Түбән Симит авылында шушы клублар төзү программасы буенча шушы 50 урынлы клуб сафка басып килә инде. Һәм янәшәсендә генә безнең садик төзелергә тора. Аермалары бик күп инде, монда туалет булачак инде, инвалидлар өчен, монда кешеләр өчен. Шулай ук канализация була инде. Һәм бер яңа аппаратуралар, пәрдәләр бөтенләй бер яңа булачак. Иске клубтан берәр дә алып чыгылмаячак инде монда. Тиздән Түбән Симит авылында яшәүчеләр дә жылы уңайлы клубта берсеннән-берсе кызыклы тамашалар карый башлар. Төзүчеләрне яңа объектлар көтә. Алар планда төзелеш алып бара, капиталь ремонт үткәрә һәм урам, ишек аллары, паркларны цикләндерә. Бу яңа бинада тиздән бердәм тәрәзә үзәгенә керүче оешмалар үз эшләрен башлар. Без районыбыз төзүчеләрен һөнәри бәйрәмнәре белән котлыйбыз, сәламәтлек, уңышлар телибез. Аларга бәйрәм тәбрикләүләрен һәм рәхмәт сүзләрен Саба районы башкарма комитеты җитәкчесе Равил Гасимов та җиткерә. Районыбыз төзелеш буенча гына түгел, барлык өлкәләрдә дә шөкер итәргә кирәктер инде. Республикабызда алдынгы позициядә торучы районнар рәтендә дип мин саныйм. Җәйнең шушы иң күңелле уттай урак үсте дип әйтсәк тә була, төзүчеләрнеке дә авыл хуҗалыгында гына түгел, шушындый чорда төзүчеләрнең һөнәри бәйрәм көне 12-13 август көнне бу бәйрәмгә ниндидер казанышларга ия буласы килә. Бәйрәмне билгеләп үткән вакытта үзеңнең ирешкән нәтиҗәләреңә күпмедер нәтиҗәләр ясап билгеләп үтәсе килә. Район төзүчеләре елдагыча үзләрен сынатмыйлар, һәр өлкәдә куйган хезмәтләре белән дан тоталар. Районда гына түгел, республикада төзелеш тармагы районда җитештерелгән продукциясе дип әйтик инде, төзү монтаж эшләре буенча 2-3 урыннарда тора. Урман хуҗалыгы, авыл хуҗалыгы өлкәләреннән кала дип әйтик. Елда 1 миллиард сум күләмнән артык эш башкарыла. 2012 төзүчеләр өчен уңдырышлы елда 2 миллиардка җиткән иде. Бу күләм өлкәләребез бик күп, республика программаларыбызда соңгы елларда бик актив эшләп килә бит. Президентыбызның хезмәтенә бәйле инде бу федераль структуралар белән эшләүнең нәтиҗәсе. Россия Федерациясеннән алынган акчалар, үзебезнең республика бюджетыннан бирелгән акчалар хисабына төрле программаларыбыз бик күп. Программадан тыш өлкәдә дә Рәис Нургалиевның монысы инде бик өлеше зур, моңа җирле бюджеттан да күпмедер өлеш чыгарып, бигрәк тә бу кагыла мәдәният, мәгариф бүлеге оешмаларына, спорт, социаль яклау, сәламәтлек яклау өлкәләрендә ремонт эшенә бик күп финанс чыгымнар тотыла җирле бюджеттан. Эшенә кирип алсак, иң зур төзелешләр торак өлкәдә башкарыла. Капиталь ремонт программасы дәвам итә. Менә яңа программага гилдәгечә инде районыбыз башлыгы алдынгы сафларда буласы килә арендный жилье, ягъни кирәкле профессия һөнәр ияләрен районга чакыру мөмкинлеге булдыру, җитешмәгән профессияләрне килгән кешегә барыбыз да беләбез, иң беренче яшәү шартлары кирәк бит. Арендага бирү мөмкинлеге белән йортлар төзү. Районда һәрбер авыл җирлегендә ким дигәндә 2 йорт төзүдән дип исәпләдек. 40 йорт төзүчебез бар. Инде подряд оешмаларына бүлеп бирелгән. Бу 72 квадрат метрлы йорт була. Авыл җирлеге балансында тора торган 18 000 квадрат метр торак тапшыру планы куелган.
Biz bunu yılda үтәп киләбез. Менә biz урнашкан bina yanında төзелеп бетеп килә 27 фатирлы. Bir yurt yılda Sobada, bir yurt Şəmərdən başlandı sıfaylarını soxdular. İndi төзелеш оешмасы Aqtaş төзелеш подряд оешмасы эшләп, Sobadагы йортны да, Şəmərдәндә дә 12 квартирлы йортны быел төзеп бетерергә дигән әле sıfayларын гына кагуга карамастан Aqtaş оешмасы җитәкчесе Газинур Абдулла Шәхметов шандырды. Ел ахырына кадәр бу йортны да төгәлләп төзелешне, монда да яшәүчеләрне кертергә дигән мөмкинлек бар. Торак өлкәсендә капиталь ремонт эшләре елда башкарылып килә. 5-10 йорт, быел 7 йортта капиталь ремонт башкарылды Шәмәрдәндә һәм Собада bir йортта бу эшләр төгәлләнде. Инде елның уртасына ук зур эш башкарыла социаль объектларда. Яңа төзелеш республика программасы буенча спорт площадкалары төзелә. Балалар бакчаларына ремонт безнең быел Измә балалар бакчасы, Лесхоз, Нырты балалар бакчасында ремонт эшләре башкарылды. Алар төгәлләнү үстендә бурыч куелган. Августның 20-сенә бу эшләрне төгәлләп инде тапшырырга дигән вакыт 100 мең, 200, 300 мең күләмдәге текущий ремонтларны җирле бюджет хисабыннан 20-30 объект бар. Алары тоже эше төгәлләнеп килә. Су кертү, газ кертү эшләре бик күп күләмдә башкарыла. Федераль программа буенча бит инде күп балалы гаиләләргә бушлай йорт урыннары бирелде. Белгәнегезчә безнең районда да бу хәер 100дән артык йорт урыны бүлеп бирелде. Монда бик актив рәвештә халык йортлар төзи. Менә быел моның Газпром программасы аша газ кертү өлеше төгәлләнеп килә һәм фонд газификация аша чистая вода программасы дип йөртәбез инде без аны. Чиста су программасы нигезендә планга кертелде. Быел километр 300 эшләп Саба коммуналь хуҗалыгы моны эшләп төгәлләп килә. Дәвамы киләсе елга су белән, газ белән тәэмин ителү инде ут линиялары бу микрорайонда сузылды. Халыкка монда күп балалы гаиләләр өйләрен салган бетерешкә суы да, уты да, газы да булсын дигән теләккә ирешеп киләбез. Юл төзелеше елдагыча бик зур класс җәеп ала. Республикада менә бүген иртәгә чыгара тора яңа программа. Бу халык контролендә алынган халыкның мөрәҗәгатьләре буенча эшләнергә тиешле участокларны республика буенча исәпкә алып, шушларга президентыбыз 1 миллиард сум күләмдә яңадан акча бүлеп бирү мөмкинлеге эзләп тапты һәм инде бүген иртәгә министрлар кабинетының карары чыгар дип көтәбез. Бу программа буенча да районыбызда зур күләмдә яңадан эшләр башкарылыр. Төп юл эшләрен башкара инде бездә Татавтодор оешмасының Сабадагы филиалы һәм Балташта урнашкан МДСУ бер дип аталган төзелеш оешмасы зур объемнарны башкаралар. ПМК мелиорация, Шәмәрдән коммуналь хуҗалыгы, Рамазан җәмгыяте булары халыктан җыйналган үзара салым акчасы һәм яңадан бар әле безнең Шибенка җәю программасы 10 миллион һәрбер районга бирелә торган. Ул программалар нигезендә менә мин әйтеп атап үткән 3 оешмада таш җәеп юл эшләү программасында үзләренең вазифаларын башкарып бу эшләрне төгәлләп киләләр. Социаль объектларда шактый күләмдә эшләнә. Югары Утар балалар йортында яңа корпус төзелде. Бик зур яңа таләпләргә туры килә торган. Монсын инде ниятебез бар. 28 август көнне республика президенты Рөстәм Нургалиевич катнашында ачарга дигән социаль яклау министры Эльмира Зариповна үзе дә атнага бер ким дигәндә килеп контрольдә тота. Шушы президент килгәннән файдаланып, менә без басып тора торган многофункциональный центр дип әйтик. Бу берничә районда бар. Безнең районда моны да шушы көнне 28 августта 1 сентябрьгә кадәр ачарбыз дип өметләнеп торабыз. Бу да бик зур этәргеч бирер халыкның тормыш шартларын, дәүләт услугалары алуда эшне җиңеләйтү өчен шушы бер бинада безнең урнашачак барлык хезмәтләрдә ЗАГСта була шушында, ГИБДДда да шушында була, Росреестр, кадастровый палата, БТИ. Әйтик, халык нинди генә регистрацион эшләр башкарырга кирәк булса да, шушы бер бинага килеп бар эшендә башкарып чыгарырга мөмкинлек бирелә. 400дән артык объектта бүгенге көндә районда эш бара. 35дән артык 40ка якын подряд оешмасы, шул исәптән үзебезнең район оешмалары да Чиктән килгән, Казаннан килгәннән дә бар, Киров өлкәсеннән, Маридан килгәннәре дә бар. 40ка якын подряд оешмасы төзелеш эшләре алып бара бүгенге көндә. 1000 ярымга якын төзү эшчеләре төрле объектларда
hizmet koyalar. Yangadan ulu tüzülüşümüz başlandı. Bik köptengi bizning xiyalımız Saba üzerinde yok idi ulu sport zalı. Prezidentimizga da bik zor rahmatni qabat aytmishə bilmay, bu yıl isəbkə aldırdı da 6 rayonda sport zalı, 8 rayonda ulu razmerdagi sport zalı, 6 rayonda basseyn yo'qligini ochiqladi da, anga da mümkünlük tapıb şu rayonlarda bir yıl içinde bu yıl tügəllərə barlıq rayonda da ulu razmerdagi sport zalı hem basseyn buruşu qoyuldu. Şol isəbdən biz də indi bu proqramaya kirdik dip aytayımı. Özümüz köpdən xiyallanıb kelgan proyektləri əzir idi. Saba Arena degan sport zalı tüzülüşünə də Aqtaş firması işini başlap jiberdi. İndi bugün gündə sıfaylar qağı işi tөгәлләнеп kile. Aytıb sonra bitirgisiz qaysıgına tarmaqni alsaq da remontu, yana tüzülüşü bütünüsü də başqarılıb kile. Hem tüzüşçülərimiz özünə qoyğan burçlar bilə bik yaxşı bugün gündə başqarıb kilərər dep mənim aytasım kilə. Bizning rayonda işləvçi barlıq tüzüşü uyuşmalarını, aların yetakçilərin alarda işləvçi tüp tüzülüş hünərinə iya buluşu xizmətdaşlarımni, Kurşu rayondaşlarımızla barlıq respublika tüzüşçilərin şuşu ulu memnun sanıyım, ulu bəyram çünki bugün gündə tüzülüşdən başqa bir işdə barmı qayağına barsaq da tüzülüşə gelib Türtüləbiz deyib aytayım, barlıq respublika tüzüşçilərini, özümüzün tüzüşçilərimizin, barlıq xalqını tüzüşçilər bilə bir rətdən şuşu ulu bəyramımız bilə təbriklisim ki, alarga en qadirlisi isənlik, sağlıq, səlamətlik, yanğırma, bugün şekilli quyaşmı, jilmi, davulmu tüzüşü hər vaxtda da işdə, hər vaxtda xizmətdə, hər vaxt aşıq havada şuna alar nıq şınıqqan kişilər deyib mən aytasım ki, prezidentimiz rayonumuz başlığı qoyğan burçlarını ötəvdə, özlərinin xizmətlərini qızğanmaslar, qoyğan burçlar bilə hər vaxtda da burçlarını ötəb çağırırlar deyib ümitlənəsim ki, alarga şuşu işlərində zor uğuşlar yoldaş bulsan, ailələrində iminlik, tanışlıq, illərimizdə iminlik olub, gil şuşunda izgi işlərginə başqarıb yaşasak idi, birgə barığızda da hürmetli xizmətdaşlarım, hürmetli rayondaşlar, hürmetli vatandaşlar, tüzüşçülər bəyramı bilə çin көңілімнен təbrik edim. Узган атна Бүтін дөнья татар конгрессының 6-нчы курултайы булып үтте. Бу чарада дөньяның 41 иленнән һәм Россиянең 73 регионыннан 1000 делегат, шул исәптән мәртәбәле кунаклар һәм 130дан артык журналист катнашуы билгеле. 5 августагы эш көнендә курултайда катнашучы 200гә якын милләттәшебез Теләче районында үтүче халкыбызның милли бәйрәме Сабан туйны тамаша кылырга килде. Чираттагы материалга күз салыйк. 3 автобус белән килеп туктаган курултай делегатларын Теләчелеләр баллы чәкчәк, ипи-тоз, якты йөз белән каршы алды. Район башлыгы Илдус Зарипов урындагы җитәкчеләр озатуында бай күргәзмә, төрле концерт номерлары белән кызыксынып таныштылар. Мәртәбәле кунаклар арасында Кырым парламент рәисе урынбасары Ремзи Ильясов та бар. Татарлар күпләп яшәүче әлеге республикада гырыф-гадәтләр, милли йолалар электән сакланып килә. Милләттәшләребез аларны онытмый, язык кашысыман кадерләп, киләчәк буынга тапшырырга тырыша. Ну, в Крыму у нас наподобие этого праздника у нас Кадырлес. Он общекрымский. Там порядка 35-50 тысяч в этих пределах людей. Кроме того, что он проводится общекрымский, еще и в регионах проводится. Традиция наша религиозная, Ураза Байрам, Курбан Байрам, это в Крыму праздничные дни. Ну, наши урф-адетлер, наши, как говорится, традиции касательно погребений, свадеб, дуалар, все это прекрасно, все это соблюдается. Ну, естественно, мы очень трепетно относимся к своему языку. Сейчас в Крыму наш крымско-татарский язык стал государственным, мы пытаемся его развить, чтобы его чтобы он не исчезал, именно литературно, эдебиятельно. Поэтому в этом вопросе, конечно, самое главное значение имеет сам народ. Он должен сохранить. Государство должно оказываться здесь. А шпышмак, шек-шек у вас есть, вот как у нас, так же? У нас есть пахлава, у нас есть чебуреки. У нас есть татараш, у нас есть джевизляш, у нас очень много своих блюд, чисто наших крымско-татарцев, которые, в общем-то, и в национальных ресторанах, кафе это все показывается. Пожалуйста, приезжайте, можете отведать. Крымда күп милләтләр яши.
Millet aralık bik de yakın birbirine nindi millet bulmasa da nindi tilde söylemeseler de biz Kazan Tatarları Kırım Tatarlar bilen birgeleşip bütün turmuşumuzni büyük yaxşı kitabız. Men Tatarcha söyleyeyim. Benim tamirlerim Tatarstan'dan. Kırım'da da Tatarlar köp, Kazan Tatarları. Tilimizni unutmayız, urf adetlerimizni unutmayız. Ballarımızga da büyük öğretemiz. Onlar da söylesinler. Aşlar, sular Tatarcha pişiremiz. Konaklarını alıp, konaklarını teklif edip bizden urf adetlerimizni ko'rsatamiz. Tatar jirlarını jirlaymiz. TNV Planeta degan kanal hazır Big Shop kanal. O kanal bo'yicha Tatarchaga tag'in yaxshi öğrenemiz. Qarşı alу yuqarı dərəcədə milli ruhuna bayram keyfini tağında көтәрү мақсаты белән үтә. Җырчы, биюче, гармончылар безгә бәхет елмайды. Зур кунакларына каршы алабыз дип елмая. Безгә бүген кунаклар килә мәртәбәле. Әлбәттә шушы кунакларны каршыларга дип килдек. Аллаһ теләсә шушы Сабан туйларда шушылай иттереп милләттәшләребез бөтенебез бергә җыелсак, телебездә, милләтебездә, гореф-гадәтләребездә сакланыр иншаллах. Инде алдагы көннәрдә дә шушы Сабан туйларыбыз белән башка мероприятиеләрдә дә бөтенебез бергә җыелып, алдагы көннәрдә дә илләргә тынычлык бирсен, хәвеф-хәтәрсез барчабызга яшәргә язсын иде. Bugün bizning rayonimizda bir ko'rkam milliy bayramimiz Saban to'yi. O Saban to'yida har yil sayin bizning administratsiya, glava, butun yetakchilar, butun xalq motor ettirib qarshi olirga, ham endi shuni motor ettirib o'tkariga har vaqtda hazır bo'lib turalar. Bugungi kunda endi tog'da motor shunday rayonimizda binolar safqa basa, xalqqa ish, bir qati yordam ko'rsatilar. Har vaqtda endi bizning rayon oldingi rayonlarning birsi Tatariston Respublikasida bo'lib bora. Bugungi kunda bizning Tlasha rayoni mana endi zo'r qo'noqlarda bugun qarshilarga rizaqna tugul endi qabul ettirib, motor ettirib qarshilarga riza deb aytgan shekilli rahim etib kelsinlar, qo'noqlarga tugul Shid rayonidagi kishilarda bilib turg'iz, Tlasha rayoni eng kuchli rayonning, eng motor, eng go'zal rayonning birsi. Rahim etib har vaqtda kelirga yozsin sizga biz yoqlarga. Bizning xalqimiz bek motor, bek ko'rkam, bek qo'noqchi, botirlarimiz kurash botirlari har vaqtda birinchi o'rinlar yovlaylar, iginchilar birinchi o'rinlarda har vaqtda mung etib ekmek sug'ib olamiz, mung etib barangisin, yetishtiramiz. Bugungi kunda endi mana ol xo'jaligida yashasam-da, ol xo'jaligida so'nggi vaqtlarda ishlamasam-da, sinaj solu bo'yicha, pishan azrak bo'yicha endi praktik rayonimiz tamomladi deb aytasiz keladi. Bu narsa bek rahmat aytgan chaqirganingiz uchun, baringizga biz rahmat, Sabantoyga rahmatingiz. Туган җирне, туган телне, гореф-гадәтләрне чит илләрдә сагынып яшәүче милләттәшләребез Сабан туйны ел дәвамында түземсезлек белән көтеп ала. Ничә еллардан бирле Идел буендагы татар халкының тереклек дәрьясы кайдан башлануын таба алмаган кебек, Сабан туйның кайчаннан бирле дәвам итүен билгеләү дә кыендыр. Гасырлар буенча мәдәни байлык һәм горурланырлык милли мәдәни күренеш буларак дәвам итә ул. Şerik yağı allana, kıyaş çığı, nurları düşüp jirge yolgana.
жыңғылында юғалмаған, өзінің кемін біздің күннәргәшә җиткергән, Сабан той бәйрәме белән котлыйбыз сезне, милләттәшләр. Һәр чыгышны бәйрәм кунаклары күңел биреп күзәтте. Әлемнәр күтәрелгәннән соң Курылтайда катнашучылар Сабан туй кунаклары алдында иң элек Татарстан Республикасы Төньяк районнары, Теләче районы баш казые Исмәгыйль хәзрәт Фәләхиев чыгыш ясады. Аннан соң сүз Теләче муниципаль районы башлыгы Илдус Зариповка бирелде. Бүген Теләчедә бик зур бәйрәм, Сабан туй. Сабан туйны барыбыз да көттек. Бик күп сабан туйлар булып үтте районыбызда. Районның һәр авылында сабан туйлары булып үтте. Инде кайбер үзебезнең кардәшләребезнең дини бәйрәмнәре буенча да сабан туйлар булып үтте. Үзебездәге Чиләбе өлкәсендә Чиләбе сабан туенда катнашып, оештыруда булышып кайттык. Ничә еллар инде без Астраханда сабан туй үткәргән булсак, быел менә без Чиләбедә башлап җибәрдек. Казан сабан туенда катнаштык. Үзебезнеке, Теләченеке соңгысы бер август айына быел калды. Сабан туйның бөтен үзенчәлеге шунда. Быел инде ул җәй башында түгел, җәйнең ахырында, җәйнең соңгы ае август айында үтә. Барыгызны бүгенге халкыбызның иң зур бәйрәме, йөзеп кашылган бәйрәме Сабан туй белән чын күңелдән тәбрик итәм. Барыгызга да
исәнлек, саулык, ныклы сәламәтлек, семьягызда, эшегездә зур уңышлар телим. Бәйрәмнәр котлы булсын. Бәйрәмдә Татарстан Республикасы Президенты аппараты җитәкчесе урынбасары Илнур Гарипов, Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Миңнеханов исеменнән тәбрикләү сүзләре ирештерде. Соң үтсә дә, Сабан туйның әһәмияте үзгәрмәй. Ул безнең милли бәйрәмебез булып кала. Авыл хезмәтчеләренә фидакар хезмәтләре өчен рәхмәт сүзләрен җиткерәм дип белдерде. Бөтендөнья Татар конгрессының башкарма комитеты җитәкчесенең беренче урынбасары Данис Шакиров та сүз алып сөйләде. Мәртәбәле кунаклар арасында Татарстан Республикасы мәдәният министры Ойрат Сибагатуллин да бар иде. Сабан туйга килүчеләр аеруча авыл хуҗалыгы хезмәт алдынгыларын, ил табынын баетучыларны бүләкләү тантанасын бердәм карады, зурлап алкышларга күнде. Без торабыз Чехиядан 12 ел. Минем анием бик Чехия ярата, мин Татарстан ярата. Каждый раз, когда в мире происходила борьба между татарами, когда воевал Тохтамыш с Тимуром, когда кто-то стал победителем, кто-то стал побежденным, этим побежденным надо было куда-то подеваться, везде на востоке, на юге. Вот эти победители, Тимур и другие, то есть им оставалось только путь на запад. Поэтому вот войны и сам Тохта, Тохта сбежал в Крым, но его войны сбежали в Польшу. Потом дополнительные войны из Крыма, из Дагестана, ногайцы. Вот, например, корни, предки моей мамы, это из Крыма татары, предки отца, это ногайцы. Вот. Так и каждое столетие проходили волны эмигрантов и присоединялись. То есть проходили заволжанские татары и крымские татары, вот и пытались найти общий язык. И поэтому у нас очень интересно, что мы на самом деле празднуем все возможные праздники татарские. То есть у нас есть воспоминания Яшура Байрама, и у нас есть и Мевлюд Байрам. У нас, конечно, есть и Курбан, и Рамазан Байрам, как положено. Но, к сожалению, после того, как 300 лет назад татарский язык стал запрещенным, мы попали в очень сильную ассимиляцию. Попытались, что можно сделать, чтобы сохранить память. Мы подумали, что очень сильно, кто нам никто ничего не отберет, то что мы мусульмане. И мы вот свои корни прицепили к исламу. И тут и в мечетах хранили воспоминания, кто наши предки, кто у нас похоронен на наших мизарах. И так мы до сих пор живем. Тут мы сейчас приехали на конгресс, на самом деле выступить немножко по-другому, чем другие татары, потому что по привычке, если все общины татар в Европе пытаются попросить в Татарстане немножечко денег на деятельность, мы говорим, мы татары Польши 600 лет справлялись, прожили. Нам не требуется много, нам просто требуется внимание. Пожалуйста, приезжайте к нам в Польшу, пользуйтесь нашим опытом. Мы вам покажем, научим, как мы выжили в Польше 600 лет, как мы сохранили память, что мы татары. И причем я хочу рассказать очень интересную историю. Сам опыт и то, что мы хотим всем передать, то, что мы показали в Польше полякам, как быть татарином, как быть храбрым этим, что знать свои корни, не стесняться этого. До такой степени, что если кто-то думает, что в Польше народ не очень такой толерантный, нетолерантно относится к соседам, так вот, татары стали визиткой Польши. Польша гордится татарами. Вот и это мы хотим показать в Татарстане, что мы это сумели сделать в чужой стране. Мы вам можем показать, как это сделать здесь на месте. Рядом с нами приехали даже очень интересные люди из Польши, которые 11 лет назад вернули в Польшу Сабантуй. Его вообще не было. Мы все работаем вместе, мы постарались и вернули в Польшу Сабантуй. Сейчас у нас ежегодно проходит 2 фестиваля. Один фестиваль татарской культуры, где мы приглашаем даже солдат, а польская кавалерия выступает на татарском фестивале. Потом у нас происходит Сабантуй в татарской деревне, вот эту деревню польский король подарил татарам в награду за заслуги на войне 300 лет назад. С тех пор татары там проживают, причем очень интересно, в этой деревне православные люди стали настолько благодарны татарским соседам, что этим татарским воинам, которые ничего кроме войны не знали, в подарки построили мечеть.
А почему татарский не учите? Вот мы сейчас стараемся татарский привести обратно в Польшу. То есть наша организация «Союз татар Польши» вместе с нашими друзьями других организаций в Польше стараемся этот язык привести обратно. Вот лет 4 назад пошла первая программа обучения татарского языка в Польше. Этой программе в первый год приступило 40 человек. И потихонечку учим. Вот у нас, у татар есть великий писатель, поэт Габдулла Тукай, и у него есть такое стихотворение «Туган тель». Вот вы знакомы? Конечно, мы с ним знакомы. У нас тоже есть «Туган тель», знаете это стихотворение? Знаем, то есть мы его попытались перевести. У нас есть знаменитые люди, которые тоже пытаются создавать свои стихи. Причем я не постесняюсь сказать, тоже мои есть. И похоже, они звучат очень похоже вот, в таком же направлении, как и деятельность Тукая. Гасырлар аша безгә килеп җиткән телебезне, мәдәниятебезне, гореф-гадәтләребезне саклаган һәм яңа буыннарга җиткергән хәлдә генә без үзебезне бердәм милләт итеп хис итәбез. Бу ел гына да Сабан туе 32 чит илдә һәм Россиянең 59 төбәгендә уздырылган. Башка мөхиттә яшәгәнлектән кайбер милләттәшләребез татар телен белми диярлек. Шулай да үз алларына милли аңны тагын да үстерү, ана телебезне өйрәнүне төп бурыч итеп куйганалар. У меня есть своя организация «Фабрика домашних солений», та, которая работает и ориентирована на жителей Санкт-Петербурга. И, соответственно, там, где живут, там и работают. Татарстан приехал на Всемирный конгресс татар. Соответственно, конечно, все здесь нравится, прекрасно жить, радует. Мы уже сегодня здесь четвертый день, и четвертый день у нас все мероприятия везде посещаем, ездим. Восторг большой, приятно смотреть на все, что происходит в Татарстане. А татарча өйрәнергә телисезме, татарча сөйләшергә? Мин татарча сөйләйм, бик күп сүзләр белмим. В Санкт-Петербурге у меня еще есть национальный культурный центр, тоже построил своими силами, являюсь меценатом, поэтому вот такие дела. Башкортстан татарлары исеменнән сагынычлы сәламне безнең җиргә юлдаш радиосында диктор булып эшләүче Резидә Уалитова алып килгән. Сезне яратабыз, сезгә сокланабыз, сездән үрнәк алабыз, бәйрәмнәребез уртак булсын, тормышыбыз гөрләп торсын, амин. Сабан туйның мәртәбәле кунаклары район халкы халкыбызның милли уеннарында бигрәк тә катыктан акча эзләүдә аеруча теләп катнашты. Көрәшчеләрнең бил алышканын җан атып, тачка белән ярышуны кул чабып күзәтте. Ат чабышы башлангач, бар халык ипподромга күчте. Җилләр белән ярышып утырышып, атлар чаба яртып юллардан. Атның даны егет кулында 1200 метр араны төрле нәселле атлар җилләрдән дә җитез үтә. Биредә барлыгы 6 заезд булды. Пони атларының ярышуы да үзенчә ям истәде. На дворе народный праздник! Наш веселый! Сабантуй! Кунаклар Сабан туй җиреннән ерак түгел генә урнашкан Туган авылым кафесы янындагы ял итү урыны зоопаркта да булды. Бер-берсе белән аралашу, фикер алышу, тәҗрибә уртаклашу һәр милләт вәкиле өчен дә мөһим. Элек-электән татар халкы бердәмлеге белән көчле булган. Бу асылны хәзердә югалтмасак иде. Seni yuttum, beni öptüm, nega kirek bu yarış? Yüzümden, əzimimden, jöyülep gitip barış, jöyülep gitip barış. Özgəli əli dünyamız, təgərədə kilegen, nega mayu jitmi qaldı, iqırır kilegen. Özgəli əli dünyamız, təgərədə kilegen, nega mayu jitmi qaldı, iqırır kilegen. Чыгарылышыбыз ахырында бәйрәм котлауларын төзүчеләргә, физкультурачы спортчыларга җиткерәбез. Ә безне караучы Саба районы халкын районыбыз туган көне белән котлыйбыз. Барыгызга да сәламәтлек, уңышлар телибез. Илләр, дөньялар тыныч булсын. Саба дулкыннары телевидениесе үз эшен алга таба дәвам итә. Рекламадан соң җырлы бүләк тапшыруында очрашырбыз.